Сіз турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Битлексезләргә каршы ал. Яшьләр тырыша кимәскә, олы кеше бөтенесе битлектән. Татарстанда битлек режимы ничек эшләй? Айза Шаймарданов. Тарихи мәдәни объектларны алга табадан ничек саклаячаклар? У нас есть дорожная карта, мы по ней идем. В следующем году объекты будут на местах. Бу өлкәдә нинди проблемалар бар? Төп фикерләрне Руслан Сыдиновта тыңладым. Юллы булып та юлсыз калганнар. Кактус бакчачылык ширкәтенә хәзер ашыгыч ярдәм дә, янгын сөндерүчеләр дә үтеп керә алмый. Амында бит алар без согласие без ничего тап куйта ничек инде ул. Проблеманы Фәрүзә Мәҗитова ачыкларга тырышты. Яршалының ат спорты мәктәбе зоопаркны алыштыра аламы? Алар тота алар буланнарында, алар тоталар бүреләрендә. Йырткычлар һәм җәнлекләр нинди шартларда яшәргә тиеш? Моны Илдар Сафиев күреп кайтты. Татарстанда бу атнада битлек кию һәм коронавирустан саклану кагыйдәләрен тикшерүне көчәйттеләр. Бүген гадәттән тыш хәлләр министрлыгы аларны үтәүне сорап СМС хәбәр юлый башлады. Булар барысы да илдә хәлнең катлаулануы белән бәйле. Россия президенты Владимир Путин 2 көн рәттән зур киңәшмә уздырып, ил халкын үз сәламәтлегенә битараф булмаска чакырды. Исегезгә төшерәбез, нәкъ ярты ел элек 30 марттан без пандемия чорында яши башладык. Таләпләр һаман да шул: битлек, ара саклау һәм гигиена. Аларны үтиләрме? Айзат Шаймарданов җәмәгать урыннарына юл тотты. Без бүген бер социаль эксперимент ясап карадык. Башкаланың 3 урыны Сәүдә үзәге, метро һәм җәмәгать транспортында битлекле һәм битлексез кешеләрне күзәттек. Сәүдә үзәгендә 1 минут эчендә безгә 17 кеше очрады. Шуларның 10-сында битлек я киелмәгән, я бары ияген генә каплый. Метрода хәл яхшырак. Станциyadan чыккан 35 кешенең 6-сы битлексез. Менә җәмәгать транспорты автобуста камера төшерә башлагач кына халыкның яртысы битлек кияргә тотынды. По-моему, совсем безответственно. Халык бик җавапсыз, тирә-юньгә карагыз. 10% кеше генә битлектән йөри, калганнарында юк. Мәскәүдә йөри охшап. Мин Мәскәүдән кайттым. Күбрәк Мәскәүдән йөри хәзер. Аның янында Казан инде. Монда Москва әзрәк, мәҗбүр итәләр күбрәк. Кеше үзе кимә, мәҗбүр итәләр. Әтегендә Мәскәүдә үзләр киләр. Олы кеше особенно җаваплы карый. Яшьләр, конечно, алай ук түгел. Күпчелек битлек кими. Яшьләр тырыша кимәскә, олы кеше бөтенесе битлектән. Җәмәгать урынында битлек киюдәге төп кимчелек ул әлбәттә битлекне дөрес кимәүдә, дөрес кулланмауда. Кемдер исә менә шулай ияген генә каплый, яки ияге белән авызын, борын ачык кала. Кемдер борынын гына капларга мөмкин, андый очракларда күренде. Маңгаен каплаучылар да бар. Ләкин мондай очракта битлекнең бөтен мәгънәсе юкка чыга. Һәм иң кызыгы һәм иң сәере исә битлекне дөрес кимәү, тәртипне бозу дип саналмый. Бүгенге вазгыятьтә тәртип саклаучылар битлек режимын тикшерүне көчәйтте. Полиция вәкилләре башта гади киемнән киенгән үз хезмәткәрен кибеткә кертеп җибәрә, ул фотога төшерә, чөнки полиция киеменнән керсәң, халык шундук битлекләрен киеп куя. Забыл фамилию, что? Кибеттә эшләүче егет бер мәлдә үз исемен дә онытып җибәргән рәвеш ясады. Ул халык янында битлексез эшләгән. Әлеге егеткә беркетмә төзелде һәм беренче кисәтү ясалды. Честно скажи, забыл, растерялся. Из-за чего? Это ты же, наверное, не специально это совершил или Забыл. Монысы ашханәдә пешерүче һәм сатучы. Без кергәндә аның битлеге ияген генә каплап тора иде. Аңа да административ беркетмә төзеп калдылар. Я сидел по телефону разговаривал и кушал просто. Нельзя маску снять, да? Хәзер юлларда да тикшерүләр көчәйде. Аеруча таксистларны туктаталар. Аларга да аерым таләпләр бар. Пассажирларның күбесе битлектән булса да, тәртип бозучылар да ачыкланды. Мы как бы медики, и мы знаем, что маски не спасают ни от чего. А почему не носите? Вы знаете, что Они не спасают. Татарстанда бүген мондай тикшерүләр барлык зур шәһәрләрдә дә үтте. Полиция хезмәткәрләре бер көн эчендә 38 беркетмә төзегән. Саклык чараларын үтәмәгән кешеләрне һәм юридик оешмаларны 1000-нән 500 мең сумга кадәр штрафка тартканнар. Крайне важно соблюдать меры профилактики, о которых уже знаем. Бүген куелган таләпләрне җитди рәвештә үтәргә кирәк. Бу сулыш юлларын саклау, кулларны еш юу, әйбер өстекләрен чиста тоту. Алга таба тикшерүләр көчәячәк кенә, чөнки көз җитү белән ковид кабат тарала башлады. Үз-үзеңне сакламыйча аны җиңеп булмый.
Айза Шаймарданов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстанда коронавирустан тагын 2 кеше вафат. Яшел Үзән белән Саба районында яшәүче хатын-кызларны үпкә ялкынсынуы белән хастаханәгә салган булалар, ләкин гомерләрен саклап калып булмый. Бу хакта оператив штаб хәбәр итә. Татарстанда ковидтан үлүчеләр саны 76-га җитте. Соңгы тәүлек эчендә тагын 25 очрак теркәлә. Күпчелеге читтән йоктырып кайткан. Илдә вирус эләктерүчеләр саны 17 көн рәттән арта. Россия дөнья буенча 4-нче урында. Иң күп авыручылар Мәскәүдә. Тәүлек эчендә 2000 кешегә ковид диагнозы куелган. Татарстанның күршеләрендә дә коронавирус йоктыручылар арта. Чувашиядә 27, Башкортстанда 42, Самара өлкәсендә 110. Бу Татарстан белән чагыштырганда 4 тапкырга күбрәк. Соңгы 10 елда Татарстанда онкология белән авыручылар саны 23%-ка арткан. Шул ук вакытта үлем китем күрсәткече үзгәрешсез саклана. Бу хакта бүген Сәламәтлек саклау министрлыгында хәбәр иттеләр. Табиблар яман шешне тизрәк ачыклый башлаган. Әмма ел башыннан ук дәвалана башларга тиешле 1000-нән артык кеше әле һаман да табибларга күренмәгән ди белгечләр. Хәзерге көндә һәр 33-нче татарстанлы онкологта исәптә тора. Ел сайын 17 меңгә якын кешегә яман шеш диагнозы куела. Республиканың онкодиспансеры пандемия чорында да пациентларны дәвалаган, операцияләр алдан билгеләнгән план буенча ясалган. Хәзердә һәр пациентның үпкәсен компьютер томографиясе ярдәмендә тикшереп чыгалар. Бу яңа коронавирус инфекциясын йоктырмас өчен эшләнә. Каждый 4-й погибает в течение года. Хәзерге көндә яман шеш барлыгы ачыкланган һәр 4-нче татарстанлы диагноз куелган елда ук үлә. Сәбәбе битарафлык. Алар өйдә утырган диспансеризация узмаган. Вакытында тикшеренгән очракта гына авыруны тиз арада ачыклап була, дәвалау да нәтиҗәсен бирә. Бүген республика президенты яңа министрларны билгеләү турындагы указларга кул куйды. Бу минутка 15 җитәкче буенча документ сайтка эленгән. Аларның барысы да диярлек үз вазифаларында кала. Үзгәреш мәгариф өлкәсендә бар. Хәзер министрлыкны Илсур Хәдиуллин җитәкләячәк. Аңа 56 яшь, Казан педагогика институтын тәмамлаган доцент, 71-нче мәктәп һәм 155-нче гимназиядә директор булып эшләгән. 1997 елда мәгариф министры урынбасары була. 2007 елда Казанның мәгариф идарәсе башлыгы. Соңгы 3 елда республика мәгариф һәм фән министрының беренче урынбасары. М12 Мәскәү Казан түләүле автомагистраленең Татарстаннан узачак төгәл маршруты якынча 2 атнадан билгеле булачак. Бу хакта бүген журналистларга видеоэлемтә аша Автодор компаниясе җитәкчесе Вячеслав Петушенко белдерде. Шунысы билгеле, трассаны шәһәргә якынрак итеп төзүгә өстенлек бирелә. Яшәүчеләрнең мәнфәгатьләре исәпкә алыначак, ди Вячеслав Петушенко. Төзелеш барышында торак пунктларга зыянны мөмкин кадәр киметү бурычы тора. Если вам кто-то будет говорить, что Сезнең йорт аша юл үтәчәк дип әйтүче бар икән, ышанмагыз, бу ялган. Барлык төбәкләр белән килешенгәч җәмәгатьчелеккә хәбәр итәчәкбез. Бүген вариантлар өйрәнелә. Төгәл карар әлегә юк. Трасса юлындагы шәхси яки авыл хуҗалыгы җирләрен алу мәсьәләсенә килгәндә, аның тәртибе билгеле. Алар дәүләт ихтыяҗлары өчен сатып алыначак, хакы базар бәясе белән исәпләнәчәк, ди белгеч. цена определяется в соответствии... Сатучы бәя белән килешмәскә дә мөмкин. Ул очракта әлеге объектның хакы буенча үткәрелгән экспертизага нигезләнеп, бәяне суд билгеләячәк. Бакчаларына юлны япканнар. Биектау районында урнашкан Кактус 74 бакчачылык ширкәтендә яшәүчеләр хәзер нишләргә дә белми. Гомер буе йөргән юлларын федераль трассаны төзекләндергәндә рәсми документларда теркәлмәгән дип төзүчеләр каплап куя. Хәзер анда 10 көннән бирле ашыгыч ярдәм, янгын сөндерүчеләрдә чүп җыю машинасы да кире алмый. Дәреслек кем ягында? Нигә 41 ел йөрергә яраган, хәзер ярамый. Җире булып, юлы рәсми теркәлмәгән башка бакчачыларга хәзер нәрсәне белеп торырга кирәк? Фәйрүзә Мәҗитова ачыкларга тырышты. 18 числа управ Автодор установила вот эти броки, которые нам не позволяют подняться. Бакчачыларның юлына аркылы төшкән бу бетон блокларны М7 трассасын ремонтлаган төзүчеләр куйган. Шул рәвешле алар бакча юлын каплый. Үз участокларына эләгә алмаган халык аптырашта. Когда они начали рыть котлован тут... Федераль трассада ремонт буласын белгәч тә без юлыбызны яңарталар дип шатланган идек. Чынлыкта яңарту турында сүз дә булмады. Киресенчә 79 елдан бирле йөргән шушы юл рәсми теркәлмәгән дип аны бөтенләй бетерергә телиләр. Ә без кайдан йөрергә тиеш? Бу юлдан бакчачылар 41 ел буе йөргән. 88 яшьлек Павел Гаврилов монда җир алган беренче кешеләрнең берсе. Элекон заводында эшләүчеләргә участокларны бушлай бирәләр. Менә җирдән файдалану хокукы турында дәүләт акты. Ул чакта юлның шушыннан буласын үзләре хәл итә. Кто где хотел
по этим полям ездили. Монда ялан кырыйды, кем кайдан тели, шуннан йөрде башта. Аннан бу федераль трасса төзелгәндә без бакчачылар шушы юлны сайладык. Монда бер кайчанда асфальт салучы булмады. 90 елдан бирле үз акчабызга ремонтлыйбыз. Бакчачылык ширкәтендә 40лап гаилә йорт салып ел дәвамында яши. Юлны бетон блоклар белән каплагач, алар дөньядан аерылган. Хәзер монда ашыгыч ярдәм машинасы да, янгын сөндерүчеләр дә, шүп җыючы техника да керә алмый. Женщине стало плохо. Бер хатын аңын югалтты, бакчасында егылды. Ашыгыч ярдәм чакырдык, килә алмады. Ә бу хатын үлеп китте. Противозаконно бывает, нарушать машину. Хотя она предупредить, в какое-то время она что-то... Любой жерде, когда дороги юлгасы башыдар, она предупреждение, плакатлар висит. Монысы күз алдына китерү өчен менә МЖД федераль трассасы. Монда хәрәкәт көчле, машина күп йөри. Ә Кактус 74 ширкәтенә юл бернинди өстәмә полосаларсыз кисәк кирип китә. Бу таулы урын, бакчага таба югарыга хәрәкәт итәсе. Без бу участокта юлны ремонтлаучы Идел Нократ төбәге федераль юллары идарәсенә мөрәҗәгать иттек. Оешмадан килгән җавап хатында булай диелә. Бакчачылык ширкәтенә бу юл бернинди рөхсәтсез ачылган. Безнең белән килешенмәде. Бу трасса тиз йөрешле дачаларга бурылганда машиналар тизлеген киметергә тиеш була. Ә моның өчен аерым урын каралмаган. Шуңа күрә хәлакәт килеп чыгарга мөмкин. Димәк, әлеге юл исәптә бар, сонда юк булып чыга. Кто это должен был делать? Здесь нам предоставили. Кем исәпкә куярга тиеш булган аны, җирен биргәч аның юлын да теркәргә тиеш булганнар бит инде. Сораулар күп. Без Татарстанның Росреестр идарәсенә мөрәҗәгать иттек. Анда әйтүләренчә, юлны бакчачылык ширкәте милекчеләре исәпкә куярга тиеш булган. Ә республиканың бакчачылар берлеге рәисе Владимир Дайникин белдергәнчә, юлны бакчачылар түгел, ә башкарма комитет рәсмиләштерергә тиеш. Садоводческое товарищество здесь. Бакчачылык ширкәтенә таба керүче юлны канун буенча бакча кайсы районга карый, шул район хакимияте шикләрен билгеләп рәсмиләштерергә тиеш. Бу проблема адым сайын очрый. Хәзер бакчачыларга юллар салу программасы бар. Юлны салып, муниципаль берәмлек балансына алырга тиешләр. Биектау районы башкарма комитетында әлеге бакчачылык ширкәте юлы картада чыннан да юк диләр, теркәлмәгән. Садоводларга безнең белән бергә геологик управлениегә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Согласование алып, шуннан соң уже программа кертеп юлны ясау турында эшләргә кирәк. Бу бакчаларга керә торган тагын бер юл бар. Тик элеккесенең уңайлырак булуын хакимияттә яшермиләр. Юл төзүчеләр бакчачыларга менә шушы юлдан үтеп йөрергә тәкъдим итә. Монда Дубьяз юлы аша әйләнеп керәсе, ул чакрым ярымга ираграк. Ләкин бу да проблеманың чишелеше була алмый әле. Әгәр дә бу урын үзәк юл булган очракта, монда йөк машиналары үтеп керә алмаячак, чөнки урамнар тар. Барган саен алар тагын да тарая. Хәзер юлны икенче җирдән ачкан очракта да аны рәсмиләштерергә туры киләчәк. Шуңа бакчачылар элеккеге юлны теркәү ягында. Бүген район җитәкчелеге безгә хәбәр иткәнчә, хәзер алар бу мәсьәләне дача хуҗалары белән бергә хәл итәчәк. Чираттагы очрашу атна башында планлаштырыла. Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бу хәбәрне без WhatsApp аша алдык. Әйтер сүзегез булса, сез дә яза аласыз. Редакциянең WhatsApp номеры 898 74 20 0101. Яңалыкларны фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәргә мөмкин. Кызыклы мәгълүмат булсынмы, борчыган мәсьәләләрме, барысын да кабул итәбез. Яршаллының ат спорты мәктәбе каршындагы зоопарктан җәнлекләрне бер кая да алып китмәячәкләр. Бүген шәһәр мэры Наил Мәхтиев питомниклар өчен уңайлы шартлар булдырырга, шулай ук яңа вольерлар проектын эшләргә кушты. Исегезгә төшерәбез, табигатьне күзәтүче прокуратура карары белән болан һәм бүреләрне уңайлыклары булган урыннарга күчерергә карар чыгарганнар иде. У одного волка сломана лапа. Он бедный хромает, здесь воет, уже не знаем сколько часов. Бу күренешләр социаль челтәрләрдә 5 айлык басылып чыкты. Халык хайваннар яшәгән шартларны күреп шок катты. Табигатьне күзәтүче прокуратура Яршалдагы зоопаркны тикшереп чыкканнан соң җитди хилафлыклар тапкан. Шуннан соң җәнлекләрне законлы урыннарга күчерүне таләп иткән. Әле кичә генә монда җәнлекләрне чыннан да күчерү турында сүз бара иде. Кемнең кая китәсе өлешчә билгеле булды. Әмма бүген спорт мәктәбе карамагындагы зоопаркта килеп чыккан катлаулы эшкә Яршалы җитәкчелеге алынды. Мэр города Наиль Мәгдиев поручил принять меры. Шәһәр мэры Наиль Мәгдиев тиешле чаралар күрергә боерды. Җәнлекләр уңайлы шартларда яшәргә һәм барлык кагыйдәләр дә үтәлергә тиеш. Шул вакытта хайваннар Тулпар ат спорты мәктәбендә калсын өчен проект булдырырга кирәк. Ай-яй-яй, Кияр, ай умница, красавица. Ай-яй-яй-яй. Без бүген Тулпардагы зоопаркта булып кайттык. Җитәкчелек прокуратура кисәтүен алган шартларны җайлар өчен чара күрдек дип белдерәләр. Бар, бөтенләй бердә бар. Шулай сигез булмаса бит инде. Алар таңдап ятанчы китереп. Аны уж довольны, уж ята. Җәнлекләр нинди шартларда яшәргә тиешсең? Моның өчен Казанның Замбези елгасы зоопаркына килеп карарга кирәк. Естественно, для животных. Хайваннар өчен тиешле мәйдан бина булдыру гына җитми. Уңайлыклар, хәрәкәтләнү җайланмалары ясау мөһим. Кеше дә буш фатирда гына яши алмый бит. Утырырга, ятарга җиһазлар да кирәк. Җәнлекләр бик сизгер.
Бүгінгі көндә шәхси зоопарк ясарга омтылучылар бар, тик моның өчен законны үтәүдән тыш белем һәм акча да сорала. 2022 елдан барлык зоопарклар лицензия алырга тиеш булачак. Тиешле таләпләрне үтәү өчен 2 ел вакыт бар. Мәсәлән, әлеге арысланга көн сайын 6 килограмм ит кирәк һәм аның өчен уңайлы булган шартлар булдыруда мәҗбүри. Инде аның 22 сәгать йоклавын исәпкә алганда, аны асрау бер нәрсә түгел кебек, ләкин барыбер куркынычсызлык ягыннан барлык таләпләрне түгел үтәргә кирәк. Бүген Яршаллының Тулпар спорт мәктәбе карамагындагы зоопарктан арысланны Уфага, бүреләрне чабаксарга, кайбер җәнлекләрне Удмуртиягә алып китәргә тиешләр иде. Тик алар барысы да әлегә үз урыннарында калды. Хәзер шәһәр җитәкчелеге кушкан фәрманның тормышка ашуын көтәләр. Моның өчен өстәмә акча кирәк булачак. Димәк, аңарчы җәнлекләр хәзерге шартларда яшәвен дәвам итәчәк. Илдар Сафиуллин, Илшат Таипов, Вадим Илларионов, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы. Татарстанның арбитраж суды Чаллыдагы аттракционнар паркы җитәкчелеген 100 000 сумлык штрафка тартты. Исегезгә төшерәбез, 18 июль көнне автокаладагы бу ял паркында аздан гына фаҗига килеп чыкмый. Балалар утырып әйләнгән вакытта карусельдәге машинаның тышлыгы кубып төшә. Бәхеткә беркемдә зыян күрми. Әлеге вакыйгадан соң прокуратура җинаять эше ача. Карусельдән куллануны туктаталар. Парк җитәкчелеге махсус оешма тарафыннан аттракционнарның төзеклеге тикшерелгән иде дисә дә, бүген мәхкәмә аларга 100 000 сумлык штраф салды. Роберт Мусин яңа елны өй арестында каршы алачак. Ни өчен Татфонд банкның элекеге башлыгына арест вакытын 4 гыйнварга кадәр озынайтканнар. Бу хакта Реальное время сайтынан укып таныша аласыз. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Тарихи мәдәни объектларны алга табадан ничек саклаячаклар? У нас есть дорожная карта, мы по ней идем. В следующем году объекты будут на местах. Бу өлкәдә нинди проблемалар бар? Төп фикерләрне Руслан Сыдыновта тыңладым. Эшнең тәмен белә, тормышның ямен күрә. Һәрбер сит менә үзенең нәрсә сорый, фермер шуны үстерергә өйрәнергә тиеш. Рөстәм Миннеханов бөтен республикага үрнәк итеп куйсын өчен ничек эшләргә кирәк? Ойза Шаймарданов. Тарихи биналарны югалтып, без тарихыбызны җуябыз, аларны ничек сакларга, сакланганда нинди проблемалар белән очрашырга туры килә. Бу хакта бүген Россия күләм конференцияда фикер алыштылар. Анда катнашыр өчен илнең 73 төбәгеннән тарихи һәйкәлләрне саклау өлкәсендәге 400 белгеч Казанга җыелды. Аларның бездә очрашуы очраклы түгел, чөнки Татарстанда тарихи объектлар белән бәйле гыйбрәт алырлык хәлләрдә, үрнәк әмәлләр дә бар. Бүген тарихи йортларны яңарткан вакытта кыен хәлдә калмас өчен нинди тәкъдимдә яңгырады? 400 катнашучы Татарстанның ничек үзгәрүе, тарихи объектларның ничек яңартылуы белән күргәзмәдә таныша. Алафузов сарае, Тимер юлчылар һәм Сәйид Галиев мәдәният сарайлары. Монда ук Яңарыш фондының хезмәт җимешләре, Болгар, Зия күренешләре. Бөтен ил буенча тарихи һәйкәлләрне саклаучыларны Татарстан премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева сәламләде. Вы специалисты, которые знаете, как сохранить наследие. Сез үз эшегезнең осталары, нинди алымнар кулланып эшләргә кирәклеген дә яхшы беләсез. Россиянең һәм Татарстанның үсеше дә турыдан-туры мәдәни мирас объектларын саклауга бәйле. Татарстанда 5000 тарихи һәйкәл бар, ләкин аларның барысы да тиешенчә сакланамы, кызганычка каршы юк. Мисалга, Мәскәү белгече, халык язучысы Константин Фединның Чистайдагы йортын китерә. Бинаның хуҗасы мәдәни мирас объекты булуын белмәгән имеш. Бу вакыйгадан соң Чистайның тарихи җирлек территорияләренең чиген билгеләргә тиешләр. Чисто прежде всего цена. Чистайда моңа кадәр җибәрелгән хаталарны яңадан кабатларга ярамый, үзәктәге кыйммәткә ия объектларны саклап калу мөһим. Вопрос сложный. Бу катлаулы мәсьәлә. Моның өчен 2,2 миллиард сум инвестициялар кирәк. Федераль үзәктән генә түгел, Татарстаннан да ярдәм булыр дип көтелә. Чистайдагы әлеге сорау буенча көн саен элемтәдә торабыз. Әмма Татарстан белгечләре Вологда өлкәсе реставраторы Александр Попов белән сәгать сайын хәбәрләшеп торсалар да, бу ярдәм итми. Исегезгә төшерәбез. Ул Кама-Тамагы районындагы борынгы чиркәү белән Балык бистәсе районы Олы елга авылы мәчетен яңартырга алынган иде. Әмма чиркәү бүрәнәләренең күгәрү ачыклана, объектларны кире кайтаралар. Әлеге проблема килеп тә чыкмас иде, әгәр үзебездә агач эшен белүче белгечләр җитәрлек булса. Бүген яшь осталарны Казан дәүләт архитектура төзелеш университетында әзерләргә тәкъдим иттеләр. Тиздән аларны укыту программасы да төзелергә тиеш. Руслан Сыдинов, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Я сүтәргә, я ябып куярга. Россиянең халык фронты вәкилләре Казанның Кызыл позиция урамындагы 2нче йортның язмышын хәл итүне сорый. Алар Татарстан прокуратурасына хат язган. Бинаның ишек тәрәзәләре ачык, анда теләсә кем кирип йөри ала. Димәк, кеше гомере өчен куркыныч тудыра. Уже сейчас без единого заграждения мы пали внутрь на данном... Ике катлы бу бинаның эченә керү түгел, яныннан үтәргә дә куркыныч. Бомжлар, яшьләр кирип йөри, төн кунарга да калалар.
Бөтен Россия халык фронты вәкилләре әлеге бинага мәктәпкә илтүче юл дип аталган акция вакытында юлга. Ни өчен балалар юлында шундый куркыныч бина тора дип хуҗасын ачыклауны сорап Татарстан прокурорына хат юллаганнар. Балалар өчен генә түгел, олы кеше өчен дә бик куркыныч җир дип уйлыйм. Һәм бу Корылманы әлбәттә ябырга кирәк. Әлеге ташландык бинаны куркыныч фильм төшерү өчен генә уңай дип карарга мөмкин. Чынлыкта исә ул шактый куркыныч тудыра. Күргәнебезчә, менә янәшәдә генә җәяүләр юлы урнашкан. Монда тәүлегенә түгел, хәтта сәгатенә йөзләгән кеше үтә. Җитмәсә, янәшәдә генә балалар бакчасы һәм мәктәп урнашкан. Или сүтергә, или реставрировать. Что-то вот кирәк. Какой-то ночной клуб был. Элек монда төнге клуб иде, халык көчле тавыштан иза чикте. Хәзер шундый куркыныч күренеш, тәртипсезлек. Хәзер мондый ташландык хәлдәге биналар шәһәр хакимиятенең игътибар үзәгендә. Казанның Клара Циткин урамында тарихи бина дивары ишелгәннән соң иске йортларның һәммәсендә контрольгә алачаклар. Прошу глав районных администраций. Шәһәрнең район хакимияте башлыклары, андый биналарга ревизия ясагыз һәм милек хуҗалары белән элемтәгә чыгыгыз. Иске йортларны даими рәвештә күзәтеп торырга кирәк. Активистларның төп максаты бу бинаны ябып кую. Если здесь невозможно его снести... Әлеге бинаны сүтмиләр яки төзеп тәртипкә китермиләр икән, һич югы кешеләр кирип йөрмәс өчен әйләнә тирәсен койма белән тотып алырга, ишек тәрәзәләрен капларга кирәк. Бу бина кем карамаганда шәһәр мэриясе хәзер шуны ачыклый. Активистлар юллаган хат прокуратурада бер ай эчендә каралып тиешле чара күрелергә тиеш. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Пандемия чорында ташламалар һәм эшмәкәрләргә ярдәм. Бүген Алабугада Татарстан Дәүләт Советының бюджет, салым һәм финанслар комитеты утырышының күчмә утырышы узды. Депутатлар җирлектәге эшмәкәрләр белән Алабуга махсус икътисади зонасында очраша. Монда резидентлар өчен каралган төбәк салым ташламаларының ни дәрәҗәдә нәтиҗәле булуы турында фикер алыштылар. Пандемия Алабуганың җирле бюджетына да йогынты ясаган. Хәзерге вакытта бюджетны тулыландыру өчен 73 миллион сум акча җитми. Шул ук вакытта Алабуга үзенә Россия инвесторларын да җәлеп итә алган. Эштең тәмен белеп, тормышның ямен күреп яшиләр. Минзәләдән Нәсим Дәүләтов авыл җирендә шәхси бизнесын булдырган кеше. Ул үз кырларында бәрәңге, башка яшелчәләр үстерә һәм аларны илнең иң зур федераль кибетләре аша сата. Шушы олы хезмәте өчен Дәүләтовны үз юлламасы көнне Казанга чакырып, президент рәхмәтен җиткергән иде. Рөстәм Миңнеханов бөтен республикага үрнәк итеп куйсын өчен ничек эшләргә кирәк? Айзат Шаймарданов фермердан шуны белеп кайтты. Насим Давлетов, Мензелинский район, Лена Галеева, Купмарский район, Артем Морозов, Нижнекамский район, Светлана Заикина, Альметьевский район. Фермеры в зале, они здесь. Мы попросим их встать, поаплодируем. Бик-зур рәхмәт сезгә уңышлар. Аларга бөтен зал алкышлый. Рөстәм Миңнеханов Татарстан җирендә көч куеп эшләүче фермерларга рәхмәтен белдерә. Алар арасында Минзәләдә яшәүче Нәсим Дәүләтов та бар. Гордимся нашими фермерами, которые фактически с чистого листа создали успешный сельский бизнес. Республика президенты әйткән сүзләр әлбәттә күңелгә хуш килде ди Нәсим Дәүләтов. Тырыш гаилә бит алар. Эшләрен 90нчы еллар азагында ук башлап җибәрәләр. Заманча технологиялар ярдәмендә уңышны ел саен арттырып торалар. Дәүләт ярдәме дә бар. Бу бәрәңге үстерүгә безгә тоже Минсельхозның поддержкасы бик көчле. Менә шул ук мелиорация җагыннан да, субсидиялар җагыннан да. Бәрәңге басуы буйлап, әнә шундый заманча комбайн җилдерә. 36 миллион сумлык техника белән идарә итүче егет Нәсим Дәүләтовның төпчек улы. 12 яшьтән бирле комбайнда йөрим. Алай авырлыгы юк. Бу бөтенесе чит ил техникасы, бөтенесе бер автоматикада. Нәсим Дәүләтовның ике улы, кияве, туганнары да биредә эшли. Яшелчә үстерүдә хезмәт куючы 16 кешенең күбесе бер гаиләдән. Басуларында кәбестә дә әче тормада үстерәләр. Кызыл чөгендернең икенче уңышы өлгергән. Хәзер кишер алалар. Агроном һөнәрен үзләштергән улы улы Шамил дә уңыш җыйганда комбайнга утыра. Кишер бу көндә 65 тонна гектарыннан бирде. Бу яхшы показатель дип әйтик. Барса яхшы, бу көндә погода позволяет. Барлыгы 700 гектар чәчүлек җирләре үстереп җыю гына түгел, уңышны урнаштыру да кирәк. Бу хуҗалыкның федераль сату челтәрләре белән хезмәттәшлегенә инде 5 ел икән. Элекке кебектәге 50 килолык капчыклар белән сату бетте хәзер. Бүген көндә менә таләп итәләр даже 2 кило жарым тутырылган фасовка дип атала инде. И без әле элек бит инде 4,5 сантиметр
бәрәңгеләрне ташыйдыр. Бүгенге көндә сәүдә нокталары менә аларны бүгін сорай башладылар. Сәүдә челтәрләренә керү авыр түгел, моның өчен сыйфатлы товар җитештерергә һәм тиешле таләпләрне үтәргә кирәк ди, һәм моны эше белән исбатлый. Складларыннан кыш буена 10 000 тоннадан артык яшелчә озатылу шуның ачык дәлиле. Минзәлә районыннан Айза Шаймарданов, Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. 4 октябрьдән Шаян ТВ каналында Сәйлән балалар телевизион җыр фестиваленең 2нче сезоны башлана. Катнашырга теләк белдереп, 1000нән артык гариза килгән. Жюри алар арасыннан 32 кешене сайлап ала. Онлайн тавыш бирү нәтиҗәсендә 12 яшь башкаручы ярым финалга уза. Хәзер алар үзара көч сынашачак. Чыгышларын һәр якшәмбе Шаян ТВ каналында күреп була ди оештыручылар. Искәртеп үтәбез, катнашучылар бары тик татар телендә генә җырларга тиеш. Җиңүчеләрне 31 октябрьдә гала концертта игълан итәчәкләр. Кабакны утыртуын утырткан, уңышны түбәгә менеп җыярга туры килгән мондый кызыклы хәлгә Мамадышта яшәүче Луиза Мизбахова юлыга. Пенсионер утырткан кабакның сабагы күрше түбәсенә үрмәли. Кабакның авырлыгы 10 килограмм. Ул ничек төшеп китмичә торган, беркем әйтә алмый. Бу фотоларны бакчачы Инстаграмга илгән. Кабак интернетта зур кызыксыну уяткан. Монда минем виноград алмагач, шул ике арага утырттым. Урын күбәя, җир әйбәт дидем дә утыртып куйдым. Бер вакытны кураларны җыештырып, чистартыйм дигәнем. Үскә карасам, күршеләрнең мунча түбәсендә кабак үсеп утыра. Әлегә шундый яңалыклар иде, үзегезне саклагыз, исән-имин булыгыз. Сенсация! В Казанском цирке долгожданное открытие. С 12 сентября фееричное большое цирковое шоу. Һәр шыр үзенең җырын яза. Безнең җырга вакыт җитте. 1 октябрь. Филармония, тере тавыш, җанлы оркестр. Яңа шырның яңа җырларын бергә тыңлыйк. Билетлар филармония кассаларында. Рәхим итегез. Новый офис обслуживания потребителей ОАО «Сетевая компания Победа». Наша основная задача – это присоединение объекта потребителя к электрическим сетям. Свет начинается с заявки на победу. КПК «Агрорусь». Здесь ваши сбережения растут. Пайщикам до 7,65% годовых. Можно все проценты сразу. 550-82. Дистанционное дробление камней в почках. Без боли, без операции, бесплатно. По полисам ОМС. Клиника Фарм-Т. 292-66-77. Мыши. Крысы. Ротобор. Крыс и мышей уничтожает. Любовь – это встреча двух совершенно разных характеров. Когда вкус привычного нам кефира дополняет необычно нежный йогурт. В таком единстве рождается самое сильное чувство. Кефигурт. Люблю. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә Казан шәһәр Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көне якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайга көзнең 2нче айы җылы һәм кояшлы көннәре белән килеп керәчәк. Республикабызда явым-төшемнәр юк диярлек, җылы атмосфера фронты тәэсирендә антициклон хакимлек итә. Температура көндез урыны белән 25 градуска җитә. Төньяк көнчыгышта көндез 22 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә көн дәвамында аяз һәм кояшлы булачак, бары тик кичкә генә болытлы һава көтелә. Киләсе атнада суык көннәр вәгъдә итә синоптиклар. Пәнҗешәмбе төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта көндез кояшлы көн сөендерә, көньяктан талган җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртән аяз, әмма кич белән сүрән көн көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көннең 2нче яртысында аяз һаваны болытлы көн алыштыра. Кояш югында ай да яктырта, ләкин ул күңелне генә җылытмый ди халык әйтемнәрендә. Якты көннәр телим сезгә. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җитәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән.
Яхшы протез шиттә турсын. Операциясыз алдынгы технологияләр ярдәмендә без хәтта некроз стадиясында булган буынны дәваларга алынабыз. Нинди яшьтә булуыгызга карамастан, доктор Ост медицина үзәгенә килеп, буыннарга яңа тормыш бүләк итеп булганына инаныгыз. Казанда алмашынучан болытлы һава көтелә. 21 градуска кадәр жылы. Көньяктан талган җил. Атмосфера басымы төрекемеш баганасының 767 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 61%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.